Күренекле механика өлкәсе галиме, ТССРның һәм РСФСРның атказанган фән эшлеклесе, профессор Хамид Музафар улы Мөштәри 1900 елның 22 июлендә Оренбург шәһәрендә укымышлы гаиләдә дөньяга килә. Әтисе тумышы белән Казан губернасының Тәтеш өязеннән булган, Казанда татар укытучылар мәктәбен тәмамлаган педагог, хезмәт герое Музафар Таҗетдин улы Мөштәриев. Әнисе Гыйрфәт Жан Биктимир кызы Хасиева шулай ук мугаллимә, кыз балаларга белем бирә. Гаиләнең Сызрань һәм Әстерхан шәһәрләренә күчеп яшәү сәбәпле Хамид төрле мәктәпләрдә укый. 1918 елда Казандагы 2-нче ир балалар гимназиясын алтын медальгә тәмамлап, Казан университетының физика-математика факультетына кабул ителә. Студент вакытында мәктәптә математика һәм физика фәннәрен укыта. 1920 елдан сәламәтлегенә бәйле сәбәпләр белән укуын Ташкент шәһәрендәге Урта Азия университетында дәвам итә. Һәм 1923 елда аны математика белгечлеге буенча тәмамлый. Биредә укыганда төрки-татар училищесында укыта. 1923-24 елларда Хамид Мөштәри Татарстан АССР Мәгариф халык комиссариаты академик үзәгендә гыйльми секретарь. 1924 елның сентябреннән 25 елның сентябренә кадәр Мәскәүдә РСФСР Мәгариф халык комиссариатының Милли ашчылык советында татар-башкорт бюросында методист булып эшли. Урта һәм югары уку йортлары өчен физика һәм математика буенча дәреслекләр язуга зур игътибар бирә. Үзе урта мәктәпләр өчен алгебра һәм физика дәреслекләре, колхозчы яшьләр мәктәпләре өчен физика дәреслеге яза. Югары уку йортлары һәм югары техник уку йортлары өчен физика курсы әзерли. Соңрак физика һәм метеорология буенча татарча терминнар җыентыклары төзи. Хамид Мөштәри 1925 елда Мәскәү дәүләт университетының математика һәм механика фәнни тикшеренү институты аспирантурасында укый. Фәнни җитәкчесе атаклы галим академик Сергей Чаплыгин була. 1929 елда кандидатлык диссертациясын яклаганнан соң Мөштәринең фәнни һәм педагогик эшчәнлеге Казан белән бәйле. Ул педагогика, авиация, химия, технология, коммуналь төзелеш инженерлары институтларында укыта. Бер үк вакытта Казан университеты каршындагы математика һәм механика фәнни тикшеренү институтында эшли. 1934-38 елларда галим хәзерге заман нә сызыкча сүрүләр теориясенә нигез сала. Ул нә сызыкча сүрүләр теориясендә Мөштәри Доннелло тигезләмәсе буларак танылган тигезләмәләр таба. Сызыкча һәм нәсыкча сүрүләр теориясендә мөһим гомумиләштерүләр ясый. Бу теорияның цилиндрик һәм коник сүрүләрнең сыгылмалы тигезләнеше мәсьәләләрен чишүдә күп төрле кулланылышын күрсәтә. Мөштәринең сүрүләр теориясына керткән гадиләштерүләре гомуми танылу ала. Ә ул эшләгән теория хәзерге заман сүзәк сүрүләр теориясының нигезен тәшкил итә. Аның итәкчелегендә халык хуҗалыгының төрле тармакларында, шул исәптән машиналар төзү, приборлар төзү, төзелеш өлкәсендә төрле гамәли эшләр башкарыла. Галимнең хезмәт нәтиҗәләре, мәсәлән, аэрокосмик техника үрнәкләрен булдыруда файдаланыла. Әлеге нәтиҗәләр аның тарафыннан 1938 елда Мәскәү университетында уңышлы якланган докторлык диссертациясендә тагын да ачык чагылдырыла. Хамид Музафар улы Мөштәри татарлардан беренче физика-математика фәннәре докторы. 1946 елдан гомере ахырына кадәр галим СССРның Фәннәр академиясының Казан физика-техника институтында эшли. 1946-72 елларда институтның директоры, 76 елга кадәр сүрүләр теориясе бүлеге мөдире. Шушы еллар içində остаз җитәкчелегендә күпләгән галимнәр үсеп чыга. Даны бөтен дөньяга билгеле Казан нәсизыкча сүрүләр теориясе мәктәбе барлыкка килә. Профессор Хамид Мөштәринең фәнни ачышлары дөнья фәннең алтын фондына кертелә. Ул үзе хезмәттәге казанышлары өчен Ленин ордены, хезмәт кызыл байрагы, почет билгесе орденнары белән бүләкләнә.
Хамид Музафар улы Мөштәри 1981 елның 23 гыйнварында Казанда вафат була. Яңа Бистә зиратына җирләнә. 1993 елда Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясе тарафыннан Хамид Мөштәри исемендәге бүләк булдырыла. Ул 3 елга бер тапкыр математика, механика һәм машиналар төзелеше өлкәсендәге казанышлар өчен тапшырыла. Россия Фәннәр Академиясенең Казан гыйльми үзәге бинасында галим истәлегенә мемориаль такта куела. Казан шәһәре үзәгендәге урамнарның берсе аның исемен йөртә.